Сәләмәсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиевка 85. Ул дөресен генә әйткәндә, бик намуслы хезмәт итеп һәр җирендә. Бик төгәл баскычлардан дөресен белгән кеше. Ул умартачы, ул шагыйрә. Свердлов өлкәсе Бәякбаш авылында яшәүче Галия Бану Хәсәнова белән таныштырырбыз. Онтылмый ул чаклар. Гел уенда минем яшьлек еллар, онтыламыз ул чаклар. Икебезнең уртак якты юлга кушылганнар иде сукмаклар. Дуслык ансамбле дуслаштыра. Мордовиядан үз хәбәрчеләребез. Hasretlerimizni biz bölüşəbiz. Bizning alар tayanıcımız, canımızın күңелебезне ачатырган кешеләребез. Яңа сәхифә. Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел. Хәзерләр көчәюе белән туры килгән Кубрат үлеменнән соң Аспаруха ханы җитәкчелегендәге болгарларның бер өлеше Дунай буена күченә. 20 гыйнвар Татарстан Республикасының беренче президенты, Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевның туган көне. 85 яшьлек юбилее белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Иң мөһиме сәламәтлек телибез. Татарлар тапшыруы Минтимер Шәймиев белән булган истәлекләрне барлавын дәвам итә. Бүген әңгәмәдәшләребез Рабит Батулла һәм Рамил Минхаҗев. Сүз Гөлия Садыйковага. Әңгәмәдәшләребез юктан гына сайланылмады. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиевка багышланган китап авторлары алар. Иң элек сүзне 2017 елда дөнья күргән Ил башы дигән китаптан башладык. Менә Хәдичә Әхмәдуллина Минкәй дип аны йөрткәннәр кичкенә вакытта. Минкәйнең беренче укытучысы. Минтимернең шигырь сөйләве яхшы чыга. Бик матур итеп сөйли иде. Бию да бик матур иде. Менә бу холык бу. Путин илбашы Рәсүл Шәймиев яңа цивилизациялы Россияга нигез салучыларның берсе. Ил башы китабының азагында урын алган аерым шәхесләрнең Минтимер Шәймиев турындагы фикерләре бу. Туфамның үлендә сүзе бар. Бәйләнгән дәүләтнең ил башы булуы, бәйсез дәүләтнең ил башы булуына караганда күпкә авыр. Менә бу китапның асылы ята шушы Туфамның үлендә бу сүзендә. Сөембикә, Тукай, Нуриев һәм башка шундый шәхесләр турында язган кеше булсам да, президент хакында китапка алыну бик җаваплы эш иде. Дөресрәге мине бу китапны язарга кыстадылар, ди Рабит Батулла. Әлеге тәкъдим белән аңа Казан утлары журналының шул чактагы баш мөхәррире Илфак Ибраһимов чыга. Китап 2 ел дәвамында языла. Татарстан китап нәшрияты тарафыннан бер тапкыр 2000 данәдә дөнья күргән. Жанры документаль хикәяләр. Минтимер Шәймиевның бала чагыннан алып ил башы булып күтәрелгәнгә кадәр чоры яктыртыла. 70тән артык хикәя урын алган. Без бит бер чор кешеләр. Ул миннән 1 яшькә олы, миңа абый ул. Сугыш вакытында балаларыбыз. Ягъни мин кичергәнне ул да кичергән. Ул кичергәнне мин дә кичергән. Бу минем эшне җайлаштыра төште. Мин чынлыкта үзем күргәннәрне яздым. Теге азатлык дип кычкырып жүргән вакытларда мин урамда идем. Кулда берсендә магнитофон, берсендә мегафон. Минем магнитофонга язылган һәрбер урамдагы адым. Халык белән сөйләшүләр, анда 50 аудиокассета. Менә шунда без очрашкалы идек. Аның янына да кирдек без Фәнзаман Баттал белән. Китап язу өчен герой белән махсус интервью эшләнелми. Минтимер Шәймиев турында мәгълүмат бик күп. Документаль хикәя язганда алтын урталык сакланырга тиеш. Дөрестлек шул ук вакытта мәгълүматны укучыга кызык һәм мауктыргыч итеп бирү мөһим, ди әңгәмәдәшебез. Күп кенә язучылар уңай фикер әйттеләр. Әйтик журналистлар. Аның фикерен мин белмим. Ләкин аның җәгәне, ягъни племянниге Фәрдиев миңа әйтте, мин бу китапны 2 тапкыр укып чыктым, диде. Бу миңа инде зур комплимент.
Ил башы китабын укыганнан соң Минтимер Шәймиев образы укучыга кайсы яктан ачыласың? Ул беренчедән акыл яссы һәм ул тыйнак. Мәсәлән, ул бу китапны язарга, менә шулаймыни дип каршы алмады. Ләкин инде теге Казан утлары кебек Авралия журналының җитәкчесендә сүзен аяк салып таптарга теләмәде шикелле. Ул дөресен генә әйткәндә, бик намуслы хезмәт итеп һәр җирендә, бик төгәл баскычлардан дөресен менгән кеше. Ил башы бу. Ил башының да гаепләре бардыр. Ил башының да хаталары бардыр. Бер генә кешедә хатадан хали түгел. Ләкин эшләмәгән кеше генә ялгышмый. Минтимер Шәймиев социаль-психологик портрет Татарстан Республикасының беренче президентына багышланган тагын бер китап бу. Авторлары икәү: икътисад фәннәре докторы Илһам Кыямов һәм педагогия фәннәре докторы Рамил Минхажев. Без иреклейдек. Без башта мәкаләләр яздык, төрле газетада, журналда. Аннан соң инде бер җыелып шулай сөйләшкәндә, нигә соң без бу булган мәкаләләрне китап итеп оформлять итмәбез, китап формасында чыгармыйбызмы дип инде. Аннан китап тулы булгач, формасына килгәч инде. Шуннан соң китапны без үзенә, геройның үзенә бирергә булдык. Безне каршы алды. Аннан соң булай итеп папканы ябып куйды да, узак карап торды да, русча әйтәйин: "Вы меня поймали". Аннан соң инде икенче шулай карап торды да, "Да, книга написана с авансом. Но я хочу быть таким", диде инде. Социально-психологик портрет. Потому что бу жанр, элек, мәсәлән, 80-нче елларда юк ул жанр. Кеше турында, аның мимикасы белән дә, аның сөйләме, почему, потому что. Безнең бабайның бар любимый выражение, философский момент. Почему? Потому что кеше белән сөйләшкәндә кешегә өндий, уйлап каралы дигән кебек. Анда безнең китапта ачылган инде ул. Без инде мәсәлән Мәскәүгә барсак та, кая барсак та, каян? Татарстаннан, Казаннан. Сезнең мәйданда Шәймиев диторганнар иде. Менә шул дәрәҗә авылдан чыккан җегетнең, авылдан чыккан малайның шушы дәрәҗәгә җитеп, Россия күләмендә шундый улы политик булу, конечно, безнең өчен бик зур. Ул үзе яратмый политик дигән сүзне. Ул әйтә: "Мин бит хозяйственник, мин практик". Без әйтәбез: "Практик, еще философ, үз философиясе бар". Китап 2 ел дәвамында рус телендә язылган, 2012 елда аның татарчага тәрҗемәсе дөнья күрә. Менә бу китапны укыганнан соң Минтимер Шәрипович, ул ниндирәк образ булып гәүдәләнә? Монда образ дип инде менә татарларның әйткән матур сүзләре бар. Кеше белән матур. Тыйнак кына. Ләкин әгәр ул үзен мин дөрес дип тапса, ул үзенең эшен эшли. 85 яшь булса да бит, уйлап карагыз әле, 85 тагы нәрсә генә кирәк соң инде, 85 яшьтә юк. Вот то свияга, то Болгар күтәрүне. Шуңа күрә менә шушы кеше булганга, наверное, безнең регион менә бүгенге көндә, благодаря ему, его поступкам, шушы регион, менә безнең Татарстан, Казан, безне беләләр, безне чит илләрдә дә беләләр. Безне хөрмәт итәләр. Шуңа күрә менә шушындый китапларга лаек үзе дә әйтә ул. Книги урысча әйтәдер инде. Книги должны быть много, книги должны быть разные. Гүлия Садыкова, Татарлар, Казан.
Девам итәбез. Бүген без сезне Свердловский өлкәсе Красноуфим районының Бәяк баш авылындагы мэр итүче Галиябану Хәсәнова белән таныштырырбыз. Ул ветеран укытучы. 27 ел буе мәктәптә эшләгән. Инде лаеклы ялга чыккач, яраткан шөгыльләре барлыкка килгән. Җәен ул умарта карый һәм шигырьләр яза. Аның белән Айзат Шәймәрданов очрашты. Кискенә токма кулым пышак янда. Галиябану апа пенсияда умарта белән шөгыльләнә башлаган үз бакчасында. Беренче эш итеп безне бал белән сыйларга кереште. Өйдә дуслар, туганнарны җыю, күркәм гадәт. Галиябану апа еш кына мәҗлесләр оештыра. Гали апа, табыннарыгыз һәрвакыт мул булсын. Һәм сезгә Татарстанда җитештерелгән менә шушы күкмары табасын бүләк итәсебез килә. Ул сезгә зур ярдәмче булыр. Рәхмәт. Мин сезгә бал салырым. Ярыймы? Яхшы, рәхмәт. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Гарифулла кызы Галиябану Хәсәнова 60 ел Бәякбаш авылында көн күрә. Ул үзе Свердловск өлкәсенең Әртә районыннан. 62 елына килдем. Мәктәптә эшләдем, тормышка чыктым. Шунда 3 елдан соң тормыш иптәшем Хакимян институтта укыган, армияга алганнар иде. Армиядан соң 4 ел очны укыдым, мин кайнам белән тордым. 29 ел кайнам белән тордым. 3 бала үстердек. Ире Хәсәньян белән 3 бала тәрбиялиләр. Улысы Казанда, кече кызы Екатеринбургта онкология хастаханәсендә эшли. Улы Себердә яшәгәннән соң гаиләсе белән авылга кайткан. Монда үзенең фермерлык эшен оештырган. Бүген Галиябану Хәсәнованың 7 оныгы, 4 оныкчыгы бар. Балаларым хөрмәткә лаеклар, намуслылар, тырышып эшлиләр, йөзгә кызыллык китермиләр. Хәзер инде мин шатланып яшим. Минем оныкчыкларым да институт бетереп, барысы да кулларында диплом, машиналар белән йөриләр. Яхшы әти-әниләреннән яхшы тәрбия алганнардыр ахырсы. 27 ел Бәякбаш авылының башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли ул. Пенсиягә чыкканнан соң авылда вазгыять үзгәрә. 1997 елда мәктәп ябыла. Балалар күрше Урта Бәяк авылына барып укый башлый. Ләкин анда да хәлләр яхшыга бармый. Үз укытучылары булуына карамастан, читтән, башка милләттән булган мөгаллимнәрне алуны хуп күргәннәр. Менә минем киленем татар телен укытыра хәленнән килә, Украинага йөреп эшли. Мәктәптә урын юк, руслар килеп урнашып калдылар. Төпләнеп. Шу сәбәпле татар укытучыларына да урын юк. Балаларыбызга бигрәк аяныш. Мәктәптә дә менә 9 майларны кичәләр үткәргән вакытта рус телендә алып барылалар. Татар теле бөтенләй дә юк дип әйтергә була. Гореф гадәтләребез онытылып бара. Монсы аяныш. Мәктәптә хотя бы атнасына 1-2 сәгать булса да ана теле дәресе керсә, балалар нәрсәдер аңларлар. Авылның киләчәген ничек күрәсез? Авылның киләчәге бетмәс. Ни өчен дип әйтсәң, яңа йортлы салалар, шәһәрдән кайталар. 4 семья кайтты. Киләчәк бар. Тик алар урта яшьтәге кешеләр. Аларның оныклары, балалары читтә калачаклар. Менә аяныш булачак. 100 елдан соң нәрсә булып бетәр? Менә булар үлеп бетсә, нәрсә булып бетәр? Ире Хәсәньян вафатыннан соң Галиябану Хәсәнова шигырьләр яза башлаган. Күңелен ул шулай бушата. Онтылмый ул чаклар. Гел уенда минем яшьлек еллар, онтыламы соң ул чаклар. Икебезнең урта якты юлга кушылганнар иде сукмаклар. Бәхет вәгъдә иткән бу юлыбыз үзелмәс кебек иде гомергә. Тормыш юлын кулны кулга куеп, үтәрбез кебек иде гелбергә. Юлларыбыз аерылды кинәт. Өметләр дә инде өзелде. Арабызга үтмәс киртә булып, көннәр, айлар, еллар тезелде. Күпме кешеләр инде синсез үтте. Синсез атты күпме таңларым. Сине ни кадәр нык сөюемне аерылгач кына аңладым. Айзат Шәймәрданов, Татарлар, Свердловск өлкәсе.
Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Дуслык ансамбле дуслаштыра. Мордовиядан үз хәбәрчеләребез. Хәсрәтләребезне без бүлешәбез. Безнең алар таянычыбыз, җаныбызның күңелебезне ача торган кешеләребез. Яңа сәхифә. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел. Хәзерләр көчәюе белән туры килгән Кубрат үлеменнән соң Аспаруха ханы җитәкчелегендәге болгарларның бер өлеше Дунай буена күченә. Хәзер Мордовияга юл алабыз. Саран шәһәре татар мәдәният йортында иҗат итүче дуслык ансамбле халык күңеленә фольклор җырлары аша үтеп керде. Коллективның Шишмә башы Ләмбрә районының Умырзая ансамбленнән юл ала. 2010 елда Саранск шәһәрендә китапханә ачыла һәм коллективның күбесе шунда күчә. Сүз Эльвира Хөснетдиновага. Унике ел эчендә дуслык ансамбле инде күпләрнең йөрәген яуларга өлгергән. Аны оештыручы Рәшидә Ипкаева баштарак Ләмбрә авылындагы төркемдә җырлый. 1959 елда укуын тәмамлап туган авылына кайта һәм мәдәният йортында җырчылар төркеме оештырып җибәрә. Соңрак бу коллективтан Умырзая халык ансамбле үсеп чыккан. Умырзая ансамбльдә без гомер буе 2008 елга кадәр җырлап йөрдек. Сугыш еллары балалары ачлыкта үскән, ялангачлыкта үскән, әтиләребез сугышта югалган. Вот шундый балалар, әниләребез бик тәрбия, дөрес тәрбия биргән балалар, бүгенге көндә 3 кешебез әлдә бакылыкка күчмәдек. Бу бер мине, икенчесе Галия Мубиновна, Мордовия Республикасының атказанган мәгариф хезмәткәре, Алия Сибушева 2 дипломлы соңгы елларда татар балаларын укыта башлангыч мәктәптә. 2010 елда Саранскида китапханә ачылгач, Рәшидә ханым бирегә эшкә килә. Татар мәдәният йортында ансамбль оештыруны Якташлар татар оешмасының ул вакыттагы җитәкчесе Шамил Бикмаев бик хуплап каршы ала. Гомер буе дус, тату булган апалар ансамбльне дуслык дип атарга карар кыла. Дуслык ансамблена без ичәү йөрибез күптән инде. 59 елдан әләп йөрибез. Аннан инде үзгә башка дусларыбыз килде ул ансамбльгә. Мин бу ансамбльгә йөрим бик зур шатланып. Куанычларыбыз, монда хәсрәтебезне сөйлибез. Шатлыкларыбызны да сөйлибез бергә. Барысы да җан дусларыбыз. Без алардан барысыннан да бездән элек кайсылары килде бу ансамбльгә. Без алардан үрнәк алабыз. Без аларга подражаем, без аларча сәхнә янында торырга, алар кебек сүзләребезне яхшы гына җыйнаклап кына сөйләргә тырышабыз. Барлык ичебездәге фикерләребезне, хәсрәтләребезне без бүлешәбез. Безнең алар таянычыбыз, җаныбызның күңелебезне ача торган кешеләребез кайсылары бездән элек килде бу ансамбльгә. Ульяновск өлкәсе, Кырым, Екатеринбург, Йошкар-Ола, Самара, Казанда берничә тапкыр булганнар. Кая гына барсалар да бик яратып каршы алалар икән. Чөнки алар фольклор башкара, борынгы җырларны кайтара. Әбиләр, сугыш еллары балалары борынгы җырларыбызны әниятиләрдән, әби бабалардан калган җырларны, кайсы без кичкенә балалар тыңлап тора идек, тәрәз төбендәме, кая туйлар булгандамы, мәҗлесләр булгандамы, шуларны бөтенесен искә алып, шуларны җырлап йөрдек. 11 төбәктә. Бер төбәктә дә безнең җырыбызны бер каяда кабатламыйлар. Казанда Геннадий Макаров әйтә, без сорау куябыз, ник безнең җырларыбызны бер каяда кабатламыйлар. Ул безгә әйтә, сезнең җырлар бит иске бәйетләр, борынгы бәйетләр. Сез ди борынгы әдип бабалардан калган җырларны җырлыйсыз. Балар калганнары капрон җырлар гына җырлыйлар ди. Безне шулай итеп киңәндерде.
Дуслык ансамбль апалары безгә 2019 елда басылып чыккан китапны күрсәтә. Ләмбәрә татар мишәрләренең халык көйләре дип атала ул. Русчада, татарчада язылган диск да бар. Аны чыгаруда күп көч түгелгән. 2003 елны мин эшлимендә директор булып, килде безгә экспедиция Казан шәһәреннән Галимҗан Ибрагимовның тел әдәбият сәнгать институтыннан экспедиция мин шулар манердем 58 татар авылларыбызда әйтәләр. Мордовиядан 180 грангы бәйетләрне җырларны китердек. Мин инде шуның кадәр шат. Алар безгә әйтмәделәр. Шулай күңелләребезне күтәрделәр. И вот шул җырлар алар бөтенесе тел әдәбият сәнгать институтта Галимҗан Ибрагимовның институтында сакланалар. Татарстанда берничә мәртәбә булдык. Татарстан белән горурланабыз. Минем илем Татарстан яшьтән без татар әдәбиятын укып килдек. Бик яратабыз безнең әдипләребезне, шагыйрьләребезне. Шуннан да безгә канман килде. Канман буыннан килде. Буыннарга біз үз хәсрәтләребезне, үз уйларыбызны, фикерләребезне җиткезергә тиешбез. Сугышта катнашкан, тыныч тормыш өчен көрәшкән әти-әниләребезнең васыятен үтибез диялар. Шул кадәр рухи байлыкны халыкка җиткерүегез өчен рәхмәт сезгә. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Саранский шәһәре, Мордовия республикасы. Быел Россиядә милади календаре буенча Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул ителүнең 1100 еллыгын федерация дәрәҗәсендә билгеләп үтеләчәк. Ә безнең тапшыруыбызда әлеге тарихи вакыйгага багышланган өр-яңа сәхифә үз эшен башлап җибәрә. Идел белән Шулман ике зур елга кушылган җир бу. Нәкъ менә монда 9 гасыр башында Иделдә беренче дәүләтләр берләшмәсе булып Идел Болгары оеша. Аңа заманында хуннар каганлыгыннан аерылып чыккан кешеләр болгарлар нигез сала. Алар түбән Идел буенда урнаша башлый. Дәүләт 7нче йөзнең башында Кубрат хан хакимлеге чорында чәчәк ата. Хәзерләр көчәюе белән туры килгән Кубрат үлеменнән соң Аспарухы ханы җитәкчелегендәге болгарларның бер өлеше Дунай буена күченә. Биредә алар җирле халыкны җитәкли. 681 елда Дунай Болгариясына нигез салына. Идел Болгары йогынтысы астында хәзерге Урта Иделдә җаек алдында яшәүче Чуаш, Мари, Ор, Мукшылар да булганнар. Шуңа да әлеге җирләрдә ул вакытта мәҗүсилек хөкем сөргән. Болгарларда табигать көчләрен илаһилаштыру, изге саналган хайваннарга һәм хәрби демократик үзаллаулары белән бәйләнешле табынуларга нигезләнгән күчмәчелек йоласы көчле була. Бу табынуларның кайбер калдыклары турында Ибн Фазлан да язган. Ул аерым алганда болгарлар табынуының эт улавын бик яхшылыкка юрауларын, коралны табыну дәрәҗәсендә хөрмәт итүләрен, легендар алып баһадирлар булуына ышануларын яза. Ә ислам дине кайчан һәм ничек бу җирләргә килгән соң? Идел буенда болгар кабиләләре арасында ислам диненең таралуына Урта Идел һәм Шулман буеның көнчыгыш мөселман илләре белән җанлы икътисади һәм мәдәни бәйләнешләре булышлык иткән. Моңа язма һәм археологик чыганаклар да дәлил була ала. Гарәп географик әдәбиятында Хәрәзм һәм башка Урта Азия мөселман сәүдәгәрләренең Болгар иленә еш килүләре турында хәбәрләр күп. Күрәсең, Урта Азия белән бәйләнешләр аеруча нык һәм даими булган. Нәкъ шуннан Урта Азия һәм Хәрәзмнән иң соң дигәндә 9 гасырдан башлап Урта Идел буена ислам диненә кергән индәүчеләр килгән дип уйларга җирлек бар. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Татар халкы бөек һәм булдыклы халык. Моны истә тотып яшик. Сау булыгыз.